Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Бүгенге программада. Армия һәм халык бердәм. Авыл халкы яна хәрбиләргә ярдәм туплауга кушылды. Клементей һәм Сиренкинда яшәүчеләр тепловизор сатып алу өчен акча һәм пычкы, көрәк, азык-төлек, дарулар җыйды. Оның йортында бары винил пластинкалар гына яңгырый. Әлмәт коллекционеры 100дән артык раритет язмалар саклый. Егет үзгә шөгыльнә ничек килгән һәм ниләр турында хыялана. Берлинга ук барып җиткән кыз тарихы. Зәйдә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеевага 100 яшь тулды. Юбилярны кемнәр котлады? Шылбырлар, көрәкләр, эритеп ябыштыру аппараты, җылыткыч. Булар барысы да маскировкалау шелтәрләре, дарулар һәм азык-төлек белән бергә тиздән Россия хәрбиләренә юл тотачак. Чираттагы гуманитар йөк сатуга әзерләнә. Волонтерларның игелекле эшләренә битараф булмаган авыл халкы кушылды. Запастагы чик сакчыларының җирле оешмасы исә йөкне солдатларга тапшырачак. Тулырак киләсе материалда. Попробую я вот этого. Клементей мәдәният йортына йөк машинасы туктала. Халык җыйган бөтен кирәк-яраклар җентекләп тутырылган, имзаланган. Авыл халкы солдатларга юлламалар турында да онытмаган, аларны тартмаларга ябыштырганнар. Маскировкалау шелтәре ясаучылар төркемендә солдатларга ярдәм кирәк дигән хәбәр барлыкка килә. Хәрбиләр мохтаҗ булган әйберләр исемлеге дә язылган була. Авыл халкы мондый үтенечләрдән читтә кала алмый. Клементей халкы 50 мең сумга якын акча җыйган. Өстәвенә көрәкләр, 50 метр җылыткыч, 2 бензин пычкысы, шуруповерт сатып алган. Гуманитар ярдәмгә тагын 5 маскировкалау шелтәре, азык-төлек тулы 2 тартма һәм дарулар да өстәлде. Йөкне Әлмәт районы запасы чик сакчылары озата барачак. Клементей халкы монды ярдәмне инде 5нче тапкыр җибәрәм. Барлык тартмаларны машинага илтеп салу өчен 20 минуттан да артык вакыт таләп ителми. Һәм транспорт киләсе пунктка китә. Чик сакчылары оешмасы рәисе Сергей Евлеев гуманитар ярдәм белән махсус хәрби операция зонасына беренче тапкыр гына бармый. Ул җирләрдә ир-ат 2 тапкыр булган. Башта Тимер батальоны белән күрешеп кайткан, соңрак Сватовага барган. Һәр сәфәренә гади халык җыйган йөк белән чыга. Киләсе тукталыш Чуваш Сиренкинасы. Биредә яшәүчеләр тепловизор сатып алу өчен 70 мең сумга якын акча җыйган. Җыланма арзаннардан түгел, ләкин хәрбиләр өчен ул бик кирәк. Йөк ай ахырында җибәреләчәк. Кирәк-яраклар җыю дәвам итә. Зәйдә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева 100 еллык юбилеен билгеләп үтте. Ул бүген Зәйдә яшәүче 3 Бөек Ватан сугышы ветеранының берсе. Анна Моисеева фронтка үз теләге белән 18 яшендә китә һәм Берлинга кадәр үк барып җитә. Ул яшьтә булуына карамастан 45 елның майын кичәгедәй хәтерлим һәм тагын бер тапкыр курс дугасында булырга хыяллана. Вадиля Борханова юбилеен котлап кайтты. Это рюкзак. Вот на машине мы стоим. Тут, по-моему, вот я стою в машине. Вот. Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева 100 яшьлек юбилее көнендә үткәннәрне барлый. Дәһшәтле сугыш еллары сөенечле җиңү көнен аңа күп санлы орден медальләре хәтерләтә. 1941 елда ул мәктәпне тәмамлый. Чыгарылыш кичәсендә сугыш башлану турында хәбәр ителә. Тракторчы шул ук вакытта шәфкать туташы һөнәрләрен үзләштерергә өлгергән 19 яшьлек кыз үз теләге белән сугышка китә. Анна Моисееваның Мәскәүдә башланган сугышчан юлы Берлинда дәвам итә. Сырыки все меня. Берлинга юл алгач өлкәннәр кызым үлемгә барасың бит дип кызганганнар идем. Ә сез дип сорадым мин. Кыш буе бергә булдык. Хәзер дә сезнең белән булачакмын дип җавап бирдем. Анна Моисеева кыр госпиталендә эшли, меңнәрчә яраланган солдатны коткаруда зур тырышлык куя. Җиңү флагын Рейхстагка кадау мизгелләрен бүгенгедәй хәтерли ул. Аның стенасында үз имзасын да калдыра. Туган ягына кайткач карамалы балалар йортында эшли. Шулай ук туган якны өйрәнү музеена нигез салучыларның берсе була. Аннан соң үз һөнәре буенча 40 елдан артык үзәк дәваханәдә хезмәт куя. Бүген ул кызы, кияве, 7 оныгы, 14 оныкчыгы һәм оныкчыгының баласы кадер-хөрмәтендә яши. Ну, молодец. Иди туда встань. Была когда-то. Да, и сейчас молодец. То, что обещали до 100 лет, значит, обещали, выдержали. 100 яшы белән котларга иртәдән Анна Моисееваның йортына кеше агылды. Район башлыгы, идарә, оешма җитәкчеләре җылы тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатлары Айдар Метшин һәм Олег Морозов, Татарстан Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов котлауны видео язма аша юллаганнар. Депутатлар ярдәмчеләре Анна Ивановнага истәлекле бүләкләр тапшырып гомер бәйрәме белән котладылар. Это от Олега Викторовича, чтобы зимними вечерами вас грели вот такая теплая обувь.
Вам, пожалуйста, цветы. Бөек Ватан сугышы ветеранының 100 яшьлек юбилей чарасы аның йорты каршында дәвам итте. Зур хөрмәткә һәм ихтирамга лаек шәһәрдәшебезнең туган көне изге теләкләр, концерт номерлары белән үрелеп барды. Адилә Борханова, Денис Сыпатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. 2023 ел Россиядә укытучылар һәм остазлар елы дип игълан ителде. Зур еллар үз хезмәтенә тугры калган мөгаллимнәр арасында 41 ел гомерен балалар укытуга багышлаган башлангыч сыйныфлар укытучысы Гөлнур Самигуллина да бар. Безнең иҗат төркеме баланың 4-нче гимназиясендә булып кайтты. Индира Сайфуллина рус теле дәресен күзәтте. Сегодняшняя наша тема, ребята, это дательный падеж. Мы дательный падеж уже знаем с 3 класса, так ведь? Һәр иртә шулай башлана. Тәҗрибәле укытучының дәресендә һәр минут төгәл һәм файдалы итеп бүленгән. С какой же сказки? Пожалуйста. Так. Сестрица Аленушка и его братец Иванушка. Гөлнур Сәйрин кызы кичкенәдән үк укытучы булырга хыялланган. Исергә Бурта мәктәбен тәмамлау белән уку йортына юл алган ул. Башта Минзәлә педагогия училищесын, соңрак Алабугада югары белем ала. Мин кичкенә чагында ук мәктәптә укыганда ук укытучы булып уйнарга яратадыр без. Безнең беренче укытучыбыз Мәрхәбә апа иде. Һәм инде мин аңарга ошарга тырышадыр. Гөлнур Сәйрин кызы сүзләренчә ул хәзер үзенең укучыларының балаларын укыта. Бүгенге көн укучыларына татар теле дәресләре буенча игътибарны күбрәк бирергә кирәк дип саный. Башлангыч сыйныфларында универсаль укытучылар дип әйтсәк тә була, чөнки без рус телендә укытабыз, математика фәнендә, әйләнә-тирә дөньяны да, шулай ук тагын рәсем дәресләрендә, технология дәресләрендә барсында укытабыз. Гөлнур Самигуллина укучылар өчен яраткан укытучы булса, хезмәттәшләре һәм яшь белгечләр өчен алыштыргысыз остаз ул. Гөлнур Сиреневна белән без 1994 елдан бергә эшлибез, бер коллективта. Гөлнур Сиреневна безгә әни кебек һәрвакыт ул үзенең киңәшләре белән, төпле киңәшләр белән ярдәм итә. Бер вакытта да юк дигәне юк, аның төрле авыр моментлар булганда да ул безнең киңәшчебез. Хезмәттәшләре сүзләренчә, Гөлнур Сәйрин кызы белем биргән укучылар бүгенге көндә дә мәктәп бусагасына изне суытмый. Бәйрәмнәрдә һәм каникуллар вакытында студентлар да бирегә еш килә. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Киләсе сюжетыбыз геройы бүгенге заман өчен үзгә шөгыль белән мавыган пластинкалар җыя. Коллекционер Башкарма исемле фин татарлары ансамбле Россия һәм чит илләрнең легендар җырчыларының аудиоязмаларын саклый. Әлмәттә яшәүче Шамил Тимиров белән безнең иҗат төркеме танышып кайтты. Татар музыкасына хас булган гармон, скрипка һәм курай биредә юк. Алар урынына акустик һәм электр гитара, кларнет һәм флейта уйныйм. Шуңа күрә көй дә башка төрле яңгырый. Менә бу пластинка Финляндиядә яздырылган, фин татарлары белән, һәм монда күп халык җырлары һәм бу төркемнең үз язылган җырлары. Татар пластинкаларын Шамил 20-нче елларда тыңлый башлыйм. Гомумән винил дискларны җыю белән егет коронавирус пандемиясе вакытында мавыгып китә. 4 дивар арасында утырасы килми аның. Шунда мәктәп еллары Шамилнең исенә төшә. Пластинкалар дөньясы белән ул музыка дәресләрендә танышкан. 2 ел эчендә мин 100дән артык пластинканы таптым һәм хәзер вакытта һәр көнне 3 сәгать аны тыңлыйм. Һәм я бик ошый. Мәңгелек җырларны интернетта җиңел генә табып, телефон аша да тыңлап була. Әмма яраткан көйләрне винилда ишетү бүгенге көн өчен бик сирәк күренеш. Шамил Тимировның өендә нәкъ менә грамм пластинкалар яңгырый. Пластинканы кабызгачтан син артист белән күрешәсең дигән бер мәсьәлә минем уемда барлыкка килә. Шуңа күрә мин пластинкаларны җыя башладым, аларны тыңлый башладым һәм бу коллекцияны тагында күбәйтергә дип телим. Егетнең мавыгына әти бабасыннан калган пластинка нигез салам. Алар үз чиратында винил дискларны 80нче елларда җыйганнар. Шамилнең коллекциясендә төрле төслеләр дә бар. Кызыл, яшел, сары пластинкаларны Мелодия исемле Совет тавыш яздыру студиясе чыгара торган булган. Шамилнең әти-әнисе башта улларының мавыгына ниндидер бер шик белән карасалар, вакыт узу белән үзләре дә кызыксынып китәләр. Алар бу хоббины бик тә аңламадылар беренче вакытта. Ә хәзер шулай ук татар җырларын, шулай ук совет чордагы чыккан җырларны кабызырга дип тәкъдим итәләр. Һәм бергә тыңлап утырабыз.
Шамил яңа пластинкаларны интернет киңлекләрендә, винил кибетләрдә таба. Кемдер егеткә аларны үзе үк китереп бирә. Татар җырлары 70-нче елгы Россия һәм чит ил хитлары барысы да киштәләргә тезелгән. Менә шундый испан җыры да яңгырый. Монда джаз, рок һәм блюз да бар. Егет кино төркеме Жанна Гузарова, Добрынин һәм тагын бик күп башкаручылар пластинкалары саклый. Коллекциядә Ренат Ибрахимов, Венера Шәрипова җырлары да бар. СССР вакытында бу язмаларның бәясе 20 тиен тәшкил иткән. Хәзер аларның кайберләре берничә мең сумга кадәр җитә. Ләкин нинди генә бәя булса да, Шамил өчен аларның барысы да кадерле, алтынга тиң диярлек. Егет коллекциягә яңа сирәк язмалар өстәргән һәм әлбәттә фикердәшләр табырга хыяллана. Казанның Милли китапханәсендә грамм пластинка кичәләре оештырыла. Бәлки мондый чаралар нефть шәһәрчегендә дә туар. Вакыт күрсәтер. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән-сау булыгыз.